Ә зур кеше. Шундый ук әйберне мин эшләдем икенче бер шәкелек. Хөсәен ага Уразиков. Олы артист, менә укымышлы. Ул да бик укымышлы, үзе пьесаларда эшлидер, ул инсценировкаларда эшли, үзе куя да торган артист иде. Нәрсәдер миңа бер әйтте дә, бер сүз өчен, син әле башта ни, артист бул. Әй, мин әйтәм, Хөсәен ага, сез дә эленке-салынкы йөрүдән күп әллә ни эшләмисез инде сәхнәдә. Бер сүз юк. Бер сүз юк. Шуннан соң мин гафу үтенмәдем. Әшәке, мин гафу үтенмәгән әшәке. Бер сүз әйтмәде. Чөнки анда ул әйбер бар. Рас, ул талантлы кеше, обаятельный артист. Аны халык үлеп ярата. Ләкин әнә шул өстән үзен туздырмыйча гына уйный торган ни бар иде. Һәм берсендә ул мине бер көн инде соңыннан Рауль мине озатып куй әле ди. Обком янында гына хәзерге теге безнең ни янында инде. Депутатлар утыра торган йорт каршында гына фатир озатып куй әле ди. Ага, ярар, мин әйтәм, хәле юктыр. Озата бардым. Мин үзем Гогольдә генә торам, театр янында гына. Бардым да, ярар, Хөсәен ага, сау булыгыз. Әй, юк инде. Монда килгәч, миңа керми китмисең. Кергәч, шуннан үтте дә, аның сеңлесе белән торадыр ул. Ни, ая, пәрәмәчеңне җылыт. Әйтте, аракы чыгарды, эчтек. Шуннан инде Равил озатып куй дисә, беләм. Икән чакыра. Гафу итмәдем, үтенмәдем. Ул минем гафу үтенгәнне белә. Мине аңлый ул. Менә шундый ике очрак булды. Әлбәттә, ул мактаулы әйбер түгел. Андый әйбер сезгә нитмим мин, кирәкми. Бу теге сезнең теге туры бәреп әйтә торган кеше булганлыктан. Әйе, менә үкенмисеңме дигән әйберләргә. Менә менә монда үкенәсең. Ул аларга җәрәхәт ясамый, чөнки алар аннан биек. Ул нидән? Аларга җәрәхәт ясарлык кеше түгел мин. Шуңа күрә алар миңа үпкәләмәде, икесе дә. Алар арыслан булып калалар, мин әнчек.